Безнең тормыш театр, ләкин күп кеше кайчан соң буфетлы антракт була дип сорау бирергә ярата. Җавап бирәм, әлеге антракт бүген ТНТ каналында тәмле краш тапшыруында булачак. Сәлам дуслар, бездә бүген кунакта Галиаскар Камал театры йолдызлары һәм инде мин кичекмәстән күчәм беренче кунагыбызга. Минем сул ягымда бүген янәшәдә булачак әлеге матур, шибәр, уңган, акыллы, шыпшын артист Алсу Каюмова. Biraz гына бәләкәй генә дефис Вәҗиева. Дөрес әйттемме? Әйе, бик дөрес. Алсу, сәлам. Хәерле көннәр. Күрүебезгә шатбыз сезне үзебезнең студияда, үзебезнең аш-су бүлмәсендә дип әйтегез аны. Ташасы кухня була. Әйе. Күреп торам, дир карантинда алып килгәнсең безгә. Безнең музейга. Сезгә кичкенә генә бүләк. Кичә менә кичтән генә шалтыраттыгыз. Әйе. Махсус бүләк эзләп җыри алмадым. Шуннан соң кызым белән икәү утырып уйладык та. Сезгә менә шундый натюрморт ясап алып килергә булдык менә. Карале син моны. Минем Алсу, синең дә элешкергәндер инде мондаймы? Син бу натюрмортны бу рамкага. Әйе, менә ансы минем эшем, әйе. Бу синең кызым Нәргизнең бүләге. Әйе. Нәргиз, сиңа бик зур рәхмәт, яма. Шапка, менә мондый натурадан ясады. Иң кадерле бүләк. Гә әйтеп бирәм, иң яхшы бүләк ул үз кулларына ясаган бүләк. Әлбәттә. Алсу, бик зур рәхмәт. Һәм инде Алсуның бүген көндәше. Әгәр дә инде без театр сәхнәсенә карасак, ул аның коллегасы, аның белән иҗатташ, дусты дип әйтсәк тә була. Әлбәттә. Татарстанның атка заманнары артисты Илдус Габдрахманов. Абдрахмановны хәерле көннәр. Аңлатырбыз. Ничек анда ике төрле мин карадым ди. Өстендә Габдрахманов язылган, Паспорт буенча Абдрахманов. Абдрахмановмы язылган? Суда юк. Досуда юк. Сында төшереп калдырган. Әйе, минем бит әти паспортны Украинада алган. Шуңа күрә андагы халык татарча. Д хәрефен белмәгән инде. Украинада Д хәрефен белмиләр. Аның энекәше бөтенләй Абрахмаев. Буның хакында гомумән бер аерым сөйләшергә була. Я, Алсуның бүләге бик шәп булды. Миннән дә бүләк китә. Әлбәттә. Бездә инде алдан сорап куймал, аннан соң кире шул бүләккә кайтмас өчен. Мин инде Пакет тутырып. Алай юк, натюрмортлар ясамадым. Шуңа пакетны күрсәтергә. Әйе, шуңа күрә менә матур гына безнең театрыбыздан бүләк җыйдым мин. Ул беренчедән Siz bunu bütün artistlardan jiyip çıktınız mı? Әйе, барысында. Kim нәрсә? Менә бу календарь. Әйе, 2000 безнең Камал театры турында. 2014 ел әле ярый. Узган түгел. Юк, махсус шуның өчен. Куябыз. Куярсыз һәр айда. Әйе. Аннан инде менә монда безнең 100 ел буе 100 еллык тарихның бөтен видео язмалар һәрбер төрле спектакльләр, изекләр монда. Менә 3 диск. Изекләр генә. Тулысынча карарга. Рәхим итегез театрга, анда карарсыз. Менә бик тә карарым мин әйтик 1956 елда булган бер спектакльне. Әйе, кирәсен дә карыйсың, шулай. Матур. Бусы инде безнең театрның менә нигә. Илдус, бик рәхмәт. Без буларны әлбәттә күрсәтербез, карабыз һәм хәтта ТНТ каналыннан да әле күрсәтербез. Горько дип әйтүче дә булмады, ха? Горько. Topraklar suydan sığınmış her kalmaz. Инде кадерле кунакларыбыз, күз салыгыз менә үз алдыгызда булган әлеге ризыкларга, яшелчәләргә, җиләк җимешләргә, иткә, дөгегә, кара җимешкә, менә әлеге ризыклардан безнең инде тапшырубызның шарты буенча аерым бер вакыт эчендә, ул 1 сәгать вакыт әзерләргә тиешсез ниндидер бер ризыклар. Ләкин бер ремарка гына монда бар. Илдусның ниядер өстәлендә мин икмәк күрәм. Аңа әйләнеп кайтырбыз әле. Алсу, син башла.
Bugün bütün üstünlük Sima, senden başlayız. Алсуда шүкіш бар. Bilmem diye alıp Қолай kullandım. десең. Seninki de var. Менде жоқ. Tek. Tabağız. Alsı mene it, iyi. Mine itten beef stroganoff pişirsek niçe gerek olur Oh, iken? dinge sözler. Beef stroganoff. stroganoff. Tanesi içken var mı? Жоқ. Onun Bize o tercih. pasta var mı? Мен вообще ит деген нәрсені ішкенім. Yok mu? Burgende. Yakşı. Iyi. Ne var? İyi, garnirga indi dügü pişiririz. Allah Allah'ı buyursa, andan soң qiyar bilen pomidordan нәрсе эшләтәсең, инде аны шикелеш ашасаң файдалырак инде. Салат. Шуңа күрә без алардан салат ясарбыз. Әйе, алманы шикелеш ашамабыз инде. Все-таки пешерә торган. Şimdi şey rizikle samakşı basın sana. Sen beni kaçı gönderirsin. Bizge bir iki Юк, rizikle юк, җитә. кыймак, алмадан кыймак туылырбыз. Almadan kıymak, Ага. it beef stroganoff, dige garnir, kara җимеш, beef stroganoff üstüne gitti. Карарбыз. Yarar alsı ölütür. Koya нәрсә Mine җитми alsı истәрбез. indi gajaplandırdı. Jinesin kilse. Katı tırışıra gerek. Ben anlamadım nişep ipi var. İpini mahsus sıra baldı. İpi gerekti. Yönetim yarar. Sen belki rizikli ipi bilen aşıdır indi. Мен гүлі ризықны ипи біле ашайым, Аллаға шүкір. Ипи- Nasıl hazırla bulamam ipten? ипи мына мында сыр көрдім де, помидор көрдім де, Şuna. ипиге май жағып, İyi. тіне помидор сыр, шуларны духовкада әзірлерге. Есеп бар, бутер болсын deyip. Bu bütün bir rizik şu bulayım. Әйе. İtne şekili şaşırız. Итне була шикелі шашарға да, Апати Питерге de bula. Түрліше. Итне қыздырамыз енді ала берсе, күреге біле, лимон білен, помидор, алма, қияр, суған. Bitmesin tutarız şunda. Бүтінісін бір бұламық жасайбыз. Bizim salat bulmayı, bula ipiden buterbrot, anlamamışa. Жоқ, салатқа да жетемін да. Şulay mı ne? Салатқа кешір бар бит. Siz bir köp rizikler hazırlamakçı olsanız, beni bitni gajaplandırasınız Жоқ, жоқ, bugün. мына шул бір қайнар, бір салқын һәм бір Buterbrot. онсы да қайнар екен. Yaxşı. Bu hazırlarga sizga bugun yordamga kelishak. Men de aytayım şunu. Қара башлады. Eye start внимание marşte. Asıl diresi şey olsun bir vakit şikli. Шулай міне. Bir saat Şulay, дейді бит. şulay. Алайса су саларға керек. Şulay salamız hazır. Baştan. Şimdi bana kursattık yani. Bu bütün savut sabalar hemen barısa. Bana bu sabalar faydasız kızdıracaksınız, pişireceksiniz. Alar barısa bizden Tapşırımızın general sponsoru Kukmara Metal Savut Saba Zavodu Aşık Aksionerlik Cemiyetinden. Kukmara Saudiya markası vakit bilen sınalgan Savut Saba German teknologiyası boyunca Reseyde yetiştirildi. Oңайлык için әлеге заманча Savut Saba'nı internet kibit aşağıda alırga mümkün. Ey рәхәтләнеп. Savut Saba şuna tabii ki korkuslu. Әминем өйдә дә кукмараның казаны. Şulayma. Әйе. Күрдегезме? Молодец. Афәрин сиңа плюс 5 балл шуның өчен. Алсо син инде ал. Әминде 5 литрлы қазан көк мараныкі. Яра 5-ке 5 булды ди. Яхшы. Монда Әмин бит ничә Берәсенә. литр икәнен әйтмәдем, может, минеке 10-дыр. булсын менә инде көрәшә башладылар. Яхшы. Булай ит дигәннән үзегез Атын қыз білен керәшелерін енді сен бигерек. ишек көрәшмиләр. Атын қызды яратырға керек. Ә мин гүлдә көрәшәм. Алсо. Әу. Ит дигәннән булай гаиләгез әйт ашыйлармы? Син гаиләң ишле гаилә инде. Аллага шөкер, әйе, гаиләбездә ит ашыйбыз biz. Мин Ничә тапкыр мин атнага? итсез тора алам үзем. Үзең. Әйе. Так. Атнага бер дә ашый алам итне. Ашамаган көннәрдә итне нәрсә белән алыштырасың? Нәрсә белән алыштырамсың мин Ну, ашамам. менә теге кемдер чикләүгә ашаган була бит инде. Мин бит гел Кемдер теге- балык ашаган була, кемдер тавыкны иткә санамыйча тавык ите ашый. Тавык, Ит түгел бит ул ди. итне тавык белән. Менә юк. Итне тавык белән. Нәрсә белән инде? Сыр белән дә аш пешергәләштерибез инде шунда. Тагын Менә мин беләм син эш бала. Быткалар, минем балаларым бытка яраталар. Шулаймы? Әйе. Менә балалар ит дип бик егылып китмиләр. Шуңа күрә Уңгансың алайса әйтелер. әйе, Аллага Бытка пешереп кенә теге. Әйе, аларга нәкъ менә сулы быткасы кирәк. Вау, бөтен кибетләрдә дә Ягъни мәсәлән, Геркулес. Геркулес дип әйтелгән. Алар башка бытка пешерсәң, юк, бу бытка түгел, безгә бытка пешер диләр алар. Геркулес сорыйлар. Әйе. Қара менің көбек екен. Шундый. Син дә Геркулестә гына торасың. Әйе, мен хатын һәркін иртә белән Геркулес. Ну, иртә белән аңлашыла, ә булай иткә караш мөнәсәбәт. Диңгез сыры миндә. Қараш, о, шәп қараш менің итке. Аллаға шүкір. Лык, Барысында. лык. Бүтінісін. Нинди ит менен, нинди формада.
Барысында. Барысында ашыйбыз. Гүмен, менә мәсәлән, Bizim бакчада инде ул итне мангалда төрлечә, анда барбекюмы, шампурдамы, нәрсәдәме, барысында пешерә. пылауда пешерә беләсеңдер әле алайса. Үземне пылауның теге остазы дип әйтә алмыйм. Мастер, Чөнки мин аны булдыра алмыйм, аны бик катлаулы шул. Менә ансын алсу әйбәт булдыра. Аларда ашаганым бар, бик тәмле пешерә. Siz şınapta yo'qlab itni kesib, menda shunday fikr tuva boshladi. Siz şınapta pishira bilasizdir deb. Men endi umuman artist, aktyor kishilardan bek allanesa zo'r umid etmayman. Chunki ularning bilan ish grafigi bek tig'iz. Ular ertan repetitsiyada, hali mana bugun deb aytdim. Mana men repetitsiyada hozir bilan shotam kelam deb shaltiratishdik, anda bek. Men anglayman mana televideniyadami, kinoda. Kinoda yolg'izsang da bo'ladi. Spektakl. Tushunasizmi kinoda? Kameralar tibirgan adam kisirga bo'lashadi, montajga. Әсі бит спектакль ойнағанда сізге ялғышырға ярамай анда бір ялғыштың шунды қалып сәшік білмей екен бұл қаралы. Міне ғымен ұрташа сұрайсым келе бір спектакльға репетиция неше ай бара. Бұлды мен қарадым сіздің екеуізіне қатнашында Деляфрус ремейк. Оның бірінші қатты білем премьерасы болған 2010 жылының 14 февраль ғашықлар күнінде. Дұрыс айтам ба? Мен әзірленді. Міне шул спектакльға әзірлік көп мü барды? Бұл конкрет бір спектакль. Бүтін биюлер білен анда бетінде қызық, шынап па. 3 ай болғандыр. Мен анда қатнаша алмадым шул. Ол вақытта Қызғанышқа қарсы. Бұл вақытта әлі сен балалар білен? Ялда еді Мен анда еклейдім. Кредиттай ол. Кредиттайдым, шуңа көре. 3 ай davamında gün sayın tuğulinde ol. Yok, gün sayın tuğul, o arada bir mesela sen kişinin spektakl oynuyorsun, әлі гастроller бар. Шул вакытта biz инде шул августта башладык, февральда тамамладык. Шул мен әйтәм теге репетиция вакыты бу шул иң күбе 3 айда булмагандыр ул. Чөнки безнең теге гастрольләргә китәбез, ул вакытта репетициялар булмый бит. Гел уйнап алмый. А бит ул вакытта параллель рәвештә башка спектакльләргә дә әзерлек барадыр бит. Берничә спектакль Текст sizin de бик каты ятлыйсыз. Текст ул эш дәверендә ятлана ул. Шунда керә ул. Шуннан туктагызлар. Туда сыраганчы юк, монда алсы ниндер сирле бер алым куллана башлады екен. Сирле алым түгел. Син аңлат, менә нәрсәгә шулай? Бу өстәл өстеп пешератмасы өчен шулай. Шулай. Бүтән сире шул. Соң мәйтәмил идә азапланам булай итеп, сугып бүтән җиргә шешерә бетәсең, үземә шешерә бетә. Белмим. Аны шулай эшлиләрме ни? Белгән булса. Шулай итәләр икән, Бу син моны хәзер русча әйткәндә отдеваешь, татарчасы кыйныйсың. Кирәген бирәм. Соктыра. Бик яшит бугай бу йомшак. Бу бик яшит бу. Әле бүген иптән генә җигре бирәдер. Монда безнең крәшебез шуннап та кыза башлады. Менә алсу бик ыста файдалана менә бу щук эшне. Итләрен кыйнап бетерде. Инде барысын менә соңгы итләре калыша бит алсын. Кыйнайды. Бә. Менә тамыры бар, кирәк. Нормально. Ой, әйбәт процесс бар. Миллиардер итәргә мөмкин монда син. Тавышы. Булдымы? Минем дә кишем кирсен әле бер. Фарш булды буга инде. Фарш ташада. Ярар, Алсу. Бик ыста щук тасың дим, син әллә эшләп үстеңме? Балтастасы бу. Балта щук тасың булдымы? Юк, иш кыз үскәннәр башта булдым. Иш кыз үскәннәр. Ишенчесе Алсу. Аксубай районы Яңа Ибрай авылында. Алсу әйтә миңа ди, мине кухняга кертмәделәр, аш-су бүлмәсенә. Дөресен әйткәндә, мин апаларны да бик кертмәделәр инде, чөнки безнең әби дә иде бит. Әби белән яшәдек без. Әйе пешерә инде. Әби, әни шуңа күрә безне бик кабыздык бит безне. Безне бик кухняга кертмәделәр. Авыл җирендә бит инде эш күп. Үй тирәсендә бик күп. Менә син кай тирәсендә идем? Авыл җигете. Бөтен эшне күреп үстем. Беләм. Кай тирәсендә син нәрсә? Кулыңда тырма, сәнәк. Тырма да, сәнәк тә, лапаста да, утынлыкта да. Утында ярдың хәтта. Утында ярдым, ни. Бүтән эшне беләсең димәк.
Сәнәт тұрма, Утын яру ин Керек. яраткан эше биде минем. ирек та суықта, қыш күні. Шарт етіп ярыласың. Юк, кыш көне ярмадым, нишләптер. Сіз жейтін өзір едірексің? Әйе. Міне, армресін тапып Армресін. сабан тойда. Сабан тойда оқу кештіре. Әйе. Әлі қазір... Театраль сабан тойда. Әйе. Икенче урын алган идем. Әйе. Кім жеңді сені? Кім ол? Кім аның исім әйті әлі ма? Ул безнең театрдан түгел. Минзәлә театрынан. Демек, Камал театрында алсу бүтнесінде. Шын ма? Камал. Егітлерінде. Да ма? Юк инде. Да, нишан да Ай болмасын. Алла. Мен бұл Не кіші екен сені ярағырақ тұрға керек екен алсу. Әйе. Ай. Сен айтырсың, әгер қызу болса мен... Аха, хәер тұрсын әле біраз, яраймы? Бұл вақытта алсу тігі итіне қинағанда, Илдус итлеріні тұрақлап мына шынды зұн абы манчыларға біразына лимон. тұз салды, біріш салды, лимон суғы шындық салды, қазір... Чеснок турап салды. Сарымсақны турадығына тігі. Біздің бар екі кіші да бар ya. Жоқ, қыз керек мен аны Тұрғыр атешіне, сарымсақ. Аны изерге керек мен. Кейін қазір суында қойнап шыға, мұнда дегені салар бұзын керек. Әйе. Так, суған нәрсеге? Суған қабыз дейді. Суғанда қыздырабыз. Суған қыздырабыз. Нешек? Бұл таба білесің бе? Ші жылды ит. Күйдірмей тұрған таба бұл. Мұнда ябышмайды атты біне. Кеткеш ой. Юарға шундай рәхәт. Еңір. Әйе. Қожа бекелердің қиялы. Кемей тұрған қызын кірмесе керек тағын. Так. Бұл оливка майы, зәйтін майы екенін білдің? Әйе. Шының білен қыздырасың? Мен әр уақыт шуның білен тырышабыз. Қыздырға, салатларға да. Әйе. Яқшы, қойда мына пішірген едім. Тулай тұрақта тұрған уақытларда бек қызықлы вақиғалар да болған деп еткен едігіз. Әйе. Тулай тұрақта тұрғанда да, аңа қадар да біраз біләдір егенде біз абайым білен. Әйе. Пішірәдір егіз Әйе, іште болғанда, ертен нешекті уянға şimdi ашарға пішіріші болмағаш. Ашысы келе. Ешті организм. Әйе, суытқыштан бір 5-6 көкей алабыз да. Біздің үйреттілер, біздің 2 бөлмелі фатирда тұрадыр ек. Міне көкейлер табаға саласында. Сызаны сек саласыз тұптыр бетінде? Сатып енді әйе, пішақ білен жарасында саласында. Жоқ, қабығын бұлай ашыдыр ек бұзан. Қабықсыз ғына. Кальций жетмедір емәлі? Әйе, бұлай кеміредір ек. Әйе. Так. Шуны саласында біздің 2 бөлмелі фатир бүтін бөлмелер бойынша 3 тапқыр шауып шығадыр ек. Бұл вақытта көкей әзір bo'ladir. Әйе. Бәлки бұл вақытта саны білмегендердір анда. Біз айтардығында санайсың да 60-қа қадарды. Ара үйреткендер еді. Яйсе, бұл ұзын стрелка міне мұнда келіп жеткен. Міне мұнсы. Әйе, ништеп тұр міне шулай бүтін фатир бойынша шауып жүргеш, 3 тапқыр әйден шықты. Ансу, әйтер битні қошысы келгенде битні шаватырға болғанда енді болар ені. Түзілі қошысы келген бит. Көкей ши қола. Әйе, нуансы енді. Сен бек қуаты қойдың ақырмын. Ай Алла. Сен бек қошысын келе ақырсы. Су қайнай Су қайнап шықта дегенде салара келе. Ай Алла. Сал шында. Бар бір-екі круг әйленіп келді деп шықшы алғаннан соң. Сен алсы көргенің бар ма? Бірер қошаны дегіп пішіргенде мой салғанларын қарады сен мұны нешлее. Әлі жеңерге тілейінді олсын. Жоқ, сен шынды бек көргенің бар Юк, бірінші дегіп көрген. пішіргенде білмейм, макарон пішіргенде салалар. Әйе, макарон. Ябышмасын сен білсіне. Әйе, дегіні. Жоқ, біраз Сіз высший сорт алығыз макарон ябышмай ғой? Высший сорт алабыз. Байлығын алыр. Evet. Ярар, соңынан өзіміз жүдір. Өзігізге юдыртырбыз. Жуарбыз, біз аңдай нәрсе ятырмайбыз. Алсы, оны шулай да бірінші тапыр кухняға кірген қаталесіңдір бетінде сен бетінде. Сойыр пішіп қарағанда ие. Нәрсе... Мен біраз қысқан ем мұны? Қошан пішірдім екен бірінші тапқыр. Несі пішірдің сен міне, ие? Бірінші тапқыр ол студент болғаш мекен енді тулай тұрақта. Тұрға тұры келді шулай. Әйе. Ие. 4 ел бойы. Ел бәрәңгі де бәрәңгі болмағандыр бетінде. Ой, ну итлі бәрәңгі. Итлі бәрәңгі боладыр, ие. Так. Макарон. Әне қап қашын берсең, қоплақ қойыры қызаны. Шылай бет. Керек түгіл ме? Неше Жоқ, керек? қопламайық. Яқшы. Сен білесің, сен Әліге қопламайбыз. Аннан соң қоплайбыз біз аны. Соңырақ. Тұрмыш шешеңіз сәліне? Әйе.
Шулай ук театрда бик күп вакытын ала бит инде. Ул Галисер Камал театрының тип хореографы. Әйе, баш балетмейстер. Баш балетмейстер дип аткан. Аның вакыты каламысың кухняга кирергә? Әйе, ул бик тәмле пешерә. Пешерергә яратамы? Ярата. Теләп пешерәме әллә Теләп кирәк пешерә. дип кенәме? Yok, теләп тә пешерә. Бу кай вакыт кирәк дип тә, чөнки эше күп булганда, вакыт юк, ул вакытта мин дә булышып алам. Авызы кайсы як кешесе? Үзе Уфаныкы ул башкорт, Өфе калаһыннан. Эфе калаһыннан, әйе. Башкорт Уфаның үзеннән. Ул Менә Өфеләргә генә хас дип әйтегән инде бер ризыклары бармы аларның менә үзләренең фирменный ул якларда пешерә торган. биш бармак, Un бармак. биш бармак төш чыга барганда шул әзерле инде ул. Шуны Үзенең кыймакларын, үзенең бәлешләрен Үзләре генә белгән име? Әйе, үзләре белгән. Белгән. Сәдерсендердеме дә? Так. Ну, яхшы Алсу, без моны кушта җибәрбез инде. Яшендерәсез син. Мин сүндермәдем, мин аңа тотынмадым. Берничә мизгелдән нәрсә монда кайнаганын, нәрсә пешеп чыкканын белербез. Хәзергә тәмле көрәштә реклама. Тәмле көрәшебез кызап, кызган мәлдә монда искә төшә башлады нәрсәдер салырга кирәклеге, кирәкмәгәнлеге шулай бит. Әйе. Бераз гына серләрне чишигәлебез. Әйе. Ит китте без. Суган ит кая китте хәзер? Ит суган üstüne gitti. Суган өстенә менә Суган башлады. üstüne gitti ит белә. Şaba бара. Şaba gitti ул. Шуннан Ә монысын ни? без моны каплап пешерәбез. Каплап Һәм инде пешерәбез. Каплап Алсу, пешерә алдында. кичә карны алыш диләрәңгә. Нәү истиннән генә. Хоп, әкелә. Артык тызап җибәрмә, әйме шамалап. Ын салырга онытканбыз икән бит дуслар. Бераз гына инде ын салырга онытканбыз. Баштау кирәк име ынны салырга? Ул итне менә тураганнан соң, кыйнаганнан соң пакетка салырга кирәк иде. Шушы пакет эченә ын салырга, аннан соң пакетны бәйләп, менә булай итеп селкетергә кирәк. Эх, иң кызыгын күрмичә калганбыз бит. Кызганыч. Значит, әгәр дә игезләр шундый бер нәрсә сәгәт шулашсагыз, яме пакет эченә. Ын алды. Булай да бик тәмле булыр әле алты бер чылма. Шәп була. Шулай булсын инде. Дип санап калабыз. Әйе. Я Йомшак булсын иң мөһиме. Менә аның йомшак булуы бик мөһим. Син инде пычак белән бик оста. Дәсен үзе белмим. Ya. Пычак белән син дип эндәшәсеңме гадәттә? Әйе, Аллаһка шөкер, без бит страйбатта хезмәт иттек, шуңа күрә. 2 ел буе Мурманск. Ел ярым. Ел ярым әйе, гафу. Без югары белемле буларак. Югары белемлеләрне ел ярым гына эшләткәннәр, әгәр дә булмаган булса 2 ел булыр, әйме? Әйе, булмаган булса 2 ел булыр. Димәк, дидовщина дигән бөтен нәрсәләрне башыгыздан Үттек Аллаһка шөкер. Әйе. Гембелдә булып, Булды. ескин кала менә чынлап та дөресме ул теге мойгын аша бет алар икән дип. Ой, бөтенләй кызык булды. Ничек булды? Мен бит ничек булды? Ескин приказга ескин калды. Так. Приказ чыккан. Син Приказ баба инде. чыкканчы. Мин баба инде. Әле мин освобожденный секретарь комсомола идем. Ого. Частьның. Безгә бит комсомол буларак чәчләрне кистергә ярамый. Ярамый. Үрнәк. Үрнәк. Әйе, дәм. Каймагыңны бир әле. Интус. Миңа әзрәк. Миңа фаз гына калдырсың. Табабыз аны, таба бар әле, бар. Тагын бар әйе. Сау. Азу син пешерәдер. Әйдә, пешерә. Ескин дим беләе. Әйе. Комсомол. Миңа әйтәләр, чәчеңне пляшка алдырмыйсың дип. Әйтәм, алдырам. Юк диләр. Мен алардан кызыграк эшләдем. Бер көн алдан кистердем чәчне. Шуннан соң мине начальник полиция отдела чакыртып, син нәрсә комсомол секретарь буларак. Фәлән. Ләкте инде. Башыга. Ну үземнекен эшләдем. Безнең чынлап та эш кызамын да, мин хәзер кая караганмын, монда да кызык эме. Алсу гомән башта монда су кайнатып куйды, ни өчендер. Аннан соң куйдык менә монда казан. Шулай бит. Әле кабызырган бу казан юкмы? Әлегә кирәк түгел. Юк, бер 3 минуттан кабызырсың. 3 минуттан. Күп вакыт. Бик кызык итеп дигене монда әзерләячәк. Нәрсә булсын белербез. Монда әлеге вакытта тымаланып пешә безнең ит, теге биф строганов дигән нәрсә. Суган. Шул ук вакытта кара синекләр шул биф строганов синеке кыйналмаган гына. Юк, кыйналмаган һәм башка Шаш бераз гына әйме? Бераз шаш. Ул кыйнада син кыйнамыйча салды. Бер үк ризык бирдегез бит, шуңа күрә. Миңа духовканы кабызсаң шәп булыр иде бу. Кызатырсыңмы? Әйе, кызатырсың. Инде безнең
Гашыклар көне хакында да сорыйсым килә, чөнки менә әле генә булыбызды гашыклар көне. Гомер үзегезнең мәхәббәт тарихын сорыйбыз инде без гадәттә шундый көндә. Ягъни Рамил әфәнде Вәҗиев белән сезнең үч балагызның әтисе белән ничек таныштыгыз? Ул кыскача гына 2-3 сүздә генә ничегрәк булды ул мәхәббәт тарихы? Чәчәкләр ташыдымы, торт, конфет, яисә гитарда уйнап яуладымы күңелегезне? Мәхәббәт безнең ул теге беренче күрүдә үк туган әйбер түгел. Чөнки мин беренче курска укырга килгәндә, ул инде театрда артист булып эшләйм, яңа Рамил абый дип шулай итеп сөйләшеп, теге артист. Ул инде булай йөри. Әйе, ул шулай йөри. Шуннан соң укыганнан соң мин үзем дә театрга эшкә килдем. Так. Шуннан ничектер дуслыктан мәхәббәткә үрелде. Ну дуслыктан мәхәббәткә үрелде бит. Ул инде беренче адым ясагандыр бит. Менә Алсу, мөмкинме сезне бүген затып куярга дигән кебек. Ул мине көндә затып куя иде. Без Тулайтракта күрше бүлмәдә тора идек, бергә эшкә бара идек, бергә эштән кайта идек. Шуңа күрә гел озатышып йөрдек. Мәктәп балалары әйтә бит әле авыр сумканы, портфельне күтәреп йөри бит. Әйе. Монда шуйрак булдымы әллә? Юк, портфельләрне күтәрмәде. Ну аннан соң бәлки ничектер кызыклар өчен тәкъдим ясагандыр менә. Алсу, бәлки спектакльдә Гастрольдә чемоданын ташыды инде. Әйе. Гастрольдә чемоданны ташыды. Ансы да. уңайлы булган бит. Әйе. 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 Һәм туй бәлки ничектер узгандыр менә теге. Туй гап-гади бүтән кешеләрнеке сыман. Әйе. Бәлки тәкъдим ясагандыр менә спектакльне туктатып. Сез бергә уйныйсыз, Рамил белән ул теге. Алсу, алдан соң. Чык миңа кияүгә дигән, а? Алай булмады. Юк, алай түгел, бик тыйнак кына. Ул синең тыйнак. Әйе, ул шундый. Буларак булдымы? Булган. Юк, алай димәде. Хатыным бул диде. Менә. Һич шунда инде әйе мин риза дидеңме? Конечно. Менә булды, менә кызык нәрсә. Шулай ул кешедән Шәп килсәм күбәйтте, бишкә куйган инде. Ниме күбәйтмәгән имам? Биштә тора бит ул. Хак. Әрәм булды. Булмады. Нәк вакытында ташыды. Алсу, син җиңәрсеңдер мөгаен бүген. Нишләп моны кая куйып? Куйып тор бер берсенә. Да, куйып тор. Яхшы. Менә бит тырышкач була. Ну, иң мөһиме пешә. Пешә. Монда ничек арттырырга? Менә басасың. Исе һәм монда инде. Аңладым. Кигән исләр чыга башлады инде. Килгән түгел бу бит. Шулпа. Сезнең мәхәббәт тарихы. Безнең мәхәббәт тарихы. Башта әйтеп Ул үзем бер кемдә дә булмагандыр андый мәхәббәт тарихы. Бүлдереп. Мин үзем күз алдынан чик китерәм. Менә сезнең коллегагыз, Әйе. иҗатташ дустыгыз Алсу да әйтте. Әйе. Ул менә ул безнең Илдус ул бит табигатьтән бирелгән биюче ди менә. Алладан бирелгән биюче ул бит ди ул. Рәхмәт инде сезгә. Шундый оста бии без бөтенбез шаккатып торабыз аны кебек биюче булырга телибез ди. Һәм инде монда бу очрак гына булмагандыр. Тормыш кичәгез сорыйм. Инде менә шул бию өлкәсендә булуынчыктыр. Бию кавыштырдымы сезне? Ничегрәк булды мәхәббәт тарихы? Алай дип әйтергә була. Чөнки Сәлимә бит ул мин театрда эшли башлагач ук, студент чагында килде ул 91 елда бугай. Ул безнең Камал театрында. Әйе. Безнең шәкертләргә бию алып барадыр ул. Аннар бер спектакльдә бию куярга анардан сораганнар иде. Так. Шунда куйды. Аннар Фәрит Бекшәнтәевнең Без астында Долкын спектакле куйды. Анда без Сәлимә белән икәү скамья астында биедек. Скамья астында. Әйе. Шунда скамья астында биеп, шуннан китте биюче, ул биюләр куйды анда. Тагын Казан егетләренә куйды ул биюләр. Әйе, төрле биюләр куеп, шуннан менә китте инде ничектер мәхәббәттә барысы да шуннан тугандыр инде. Чемодан ташыдыңмы сен? Чемодан мен Уфага ташыдым инде аннары. Әйе. Шуннан соң китте чемодан ташы Уфага. Чемоданын да, рюкзагын да. Ну, тәкъдим ясау шулай ук. Тәкъдим ясау. Биеп бәлкем берәр чиктек. Ансы хәтерләмдә ничек ясаганмындыр. Бию дигән әйе, менә кичкенә генә бер шиккә тайпылыш хәзер. Бер-ике хәрәкәт күрсәтергә шуны мин беләм бит, нәрсә пластика теге шуны инде рэплар бер дә нәрсәләр бар шуны. Ул безнең Кубан укыганда әле менә болай эшләү өчен милиция алып китәләр заманында. 85 елда мин беренче күрдем аны укыганда.
Biz подвалда үйренедік. Міне, шушы брейк дэнс деп аталар инде. Бу вакытта бит инде ул теге закон Әйе. Чөнки Шикел. паркта берәрсе шулай бейсе, милиция алып китәләр ие. Шундый заманнарны Бара мин бигрәк карт икән, әме. Чынлап та миндә үзем көтәм, мин бу мондый хәрәкәтләрне иң беренче күргәнем курьер дигән кинода. Әйе, менә шул тирәләр, шул вакытлардан бездә башланган. 80-нче елларда. Әйе, башта подвалларда, аннары инде әйе, Подвалдан паркка чыга башладык. паркка чыга башладык, әйе, моторына бии башладык. Әле шуның белән монда кайттым, апаска үзебезгә инде авылга клубта беренче тапкыр күрсәтеп, дискотекада Бөтенсен кушны алдым. шаккаттылар инде. Шулай торып Булат, әйдә, Бу нәрсә булды инде? Менә дуслар, Мен духовка куям. ипи, Әйе. күрсәтик әлеме? Ипи монда Икмәк, икмәк, май, помидор, май, укроп, помидор, сыр. сыр. Әйе. Барысында буларны һәр нигә Бу духовка. ит пешеп чыкканчы тамак ялгап алыр өченме бу? Әйе, менә иртән бик шәп бу, беләсеңме, шәй белән. Бутыр. Бутербродмы? Әйе. Бу иратча бутерброд дип атала инде. Әйе. Мен лавр. Лаврушка диләр инде. Лаврушка кирәк, лаврушка. Ишәү җитә. Бездә шулай дә, ишәү җитә менә. Җитәбе. Берәү, Старабыз бергә. жаны кире алабыз моннан соң. Лавр белән ашыбызны. Юк, бергә. Барысы да бергә. Алманда шунда саласыңмы? Алманы да салабыз, помидорны да салабыз менә әле бусы керис. Борыш бу. Борыш. Илдус абыйның дип әйтик. Төп принцибы импровизация. Әйе, менә. Әле булай эшләгән юк ие. Менә Юкмы? бу беренче тапкыр. Асу бирмим, багата торам разгана. Карап, Су кайнатып сәмә син алсының дигез ябышмы яланса, ябышмы. Янып китә, Шулай ябышмый. да, булгатып торсаң, чиктер күңел дөрәк. Күңел алма тотмыш. үзенә үзе бер тәм җибәрә уланда. Бу Анда кара җимеш тә, алма да барысы да. нәрсәләр кыландырган була бит, ә? Әле менә, Кара әле син аны. әле син күрмәдең әле. Яхшы. Әле син Алсу. Син безнең мин кабаттан әйләнеп кайтам, шул тема һаман сыры алмыйм. Әйе. Шакалан. Үч бала анасы. Аллага шөкер. Сезнең инде улы кызыгызга 2 яшь булганда, Әйе, иш ярым. 2 ярым булганда алып кайттыгыз 2 сабый малай, Әйе. игзәк. Әйе. Амирхан белән Ирхан. Шундый сөенечле вакыйга. Һәм әле мин хәтта беләм, сиңа шок булган бераз гына син игзәк икәнен белгәч. Әйе, үзегә баргач, Чөнки Рамил ягыннан игзәкләр булган. игзәкләр булган икән. Сиңа әйтмәгән Ә миңа шок булды, чөнки мин белмәдем. Ничек каян безнең яктан бит юк ди. Әйе, безнең якта юк, мин Рамил ягында булганын тоже белмәдем. Шуңа күрә бераз миңа ничектер шундый аяк астыннан җир шуышып киткән сыман булды. Булды. Ничек кайтып җиттең соң? Узидан дип. Рамил ничегрәк кабул итте бу? Рамил Сөенечле вакыйганы, хәбәрне. Рамил кирмәгән ул бала белән тышта калган. Мин үзидән шалтыратам инде шушы хәбәрне әйткәннән соң. Рамил, син держись. Шулай дип әйттем дә трубканы куйдым. Шуннан чыктым җигрә. Рамил аппак. Нәрсә булды? Мин әйтәм, безнең игзәк бит була, Рамил. Юләр, ни куркыттың мине? Шулай дип. Игзәк тәрбияләү менә кыз белән тәрбияләү чагыштырганда бер бала белән 2 баланы тәрбияләү чагыштырганда ничегрәк? Сез Игзәк бәлкем заны без аны бик күп Без аны әйе кысып җибәрсәк буладыр, аха. Әйе алсу. Ой, Авыр булдымы тәрбияләү, үстерү, икәү бит алар. икәү. Икесе кул. Менә ничек дип әйтим, бераз Кем ярдәм? физик яктан авырлык бар инде. Ярдәм иттеләр, әниләр чиратлашып килделәр инде. Мин бит әле эшкә дә чыктым, шуңа күрә. Алсу инде 40 көннән үк Әйе. хәзер ну балаларына күпме? 40 көн булгандамы? 40 көн әйе. Икенчеләре белән дә 40 Икенчеләре булган. белән дә 40 көн. Әйе, шулай туры килде инде. 40 көн булуга шундук киткән спектакльдә уйнарга. Әйе. Димәк, спектакльдән башка яши алмыйм. Монда бер генә ясыйм иде. Күрсәтим әле. Күрдегезме сез менә, дуслар? Бу искиткеч мал. Карале Алсу син ничек кыландырган. Илду. Ну син вообще. Юк инде бу әйтеп торам бит, бу әле башка килгән нәрсәләр генә бу. Импровизация. Ничек тәмам белмим нәрсә булыр, калып Ну карарбыз. тәме инде билгеле. Ничек булган?
Мені бір қарасаң да жетейін де ашамасаң да болады енді. Мына бұл табалар әлеге барлық сауыт сабалар да біздің тапшырубызның генераль спонсоры Көкмара металл сауыт саба заводы ашық акционерлер жамғиятынан. Көкмара сәуде маркасы вақыт белән сыналган сауыт саба. Герман технологиясы буенча Рәсәйдә җитештерелә. Әле менә уңайлылыгы өчен дә менә бу барлык заманча сауыт сабаны интернет кибет ашада алырга мөмкин. Интернеттан керәсең, заказ бирәсең, иңе китереп бирәләр. Менә бала. Менә вот. Алсу, син нәрсә эшләдең монда? Мондый бер кара, нигә капкадың эшләп торып? Мин диге тирләп, капкачын каплагач, аның суы өстенә төшмәсен өчен. Конденсат җылмасын өчен инде. Әйе. Шуны сөйләрдә беләм. Шулай. Шуңа күрә менә шулай сөлге белән каплап куйсаң, ул суны үзенә сеңдерә дә, диге өстенә кире акмый. Һәм диге таралып тора. Таралып тора. Дигегә рәхәт, диге таралып тора. Булат. Ни туктары, алсу. Гафу. Бутерброд, Яндым. белмим. Кара. Оныттык без аны. Танытмадык, ул О, үз кондициясына җитте ул. булганмы бу? Булган. Супер булган. Вау! Менә бу булган. Норма. Норма, өйдә дә булай булганы юк. Шунма. Шуны карашап. Сезгә килеп пешерсең аны гел шулай. Гаҗәеп. Дуслар, бик кызыклы кыймак булырга ошаган безнең кыймак өчен без баштан монда алманы алтын ишәттек без әйтә. Алманы чиз тарттык, үзәген дә, кабыгын да, шуннан соң турадык. Бераз су салып, корица салып, шикәр салып, менә шунда без аны хәзер кайнатабыз. Анда әле без хәзер тагын салабыз Сидра дигән лимонның кабыгын. Кабыгын теркадан чыгар да вак кына тюркада чыгарып, аннан соң лимонның үзендәме? Суын. Шунда ук. Менә бераз булгатып алсам ярыймы? Бу Ярый. десерт була инде безнең. Бу бу кыймакның камырына шундый куша торган Әйбәт була. тәмләткеч. Абый, яхшы бер була бу. Шәп була. Килерсез яме? Әйе. О! Без дәшкәч тә килерсез. Аша, балалар да шама. Кино. Бик кызыклы дөнья. Яралаш. Әйе, яралаш түгел. Чечня турында прорыв дигән кинода иң беренче күрдек. Без сезнең бик шаянында татар малайны яганны. Әйе. Татар малай уйнау теге бик ошап киткән акчасы үзегезгә яисә белмим режиссерларга. Аннан соң Пермдә инде ул белмим. Иң текә сериалның берсе гомән безнең Россия Федерациясында да ул реальные пацаны дигән кино. Анда да битсез. Анда мин Сәлимә белән хатыным белән булдым мен. Әйе. Әле җитте белән. Нинди рольдә булды әле ул? Без анда Кашанчы киле беләк янсына. Һәм теге прорыв канчы киле беләк булды. реальный пацаныга бик кызык булды ул. Алар безнең Камал театрының сайтына кирип, фотографиялар караганнар, шунда рәсемдә мине күргәннәр дә Сәлимәне. Анда Сәлимә үз фамилиясе белән бара, минем фамилия белән түгел. Алар безне ирле хатын икән белмәгәннәр. В общем-да, Әйе. Так. Инде АХЧ ул актерская художественная часть дип аңлап, шунда шалтыраталар. Алар килеп ләгәләр административно-хозяйственная часть. Безне Рәис абый Мөхәммәтҗановичка. Уларга безнең телефоннарны бирә, алар безгә шалтыраталар. Аларга әйтәйин, алар ирле хатынны тагын да әйбәтрәк икән дип әйтәләр. әйе, теге 2 бүлмә сниматиясе булмый, 1 бүлмә кертергә була. Әйе. Шуңа Экономично. экономичный шулай алар үзләре шатландылар. Менә без сезне анда безнең бар Эдик татар малае. Шуның әтиянисен уйнарга дип чакырдылар. Уйнадыгыз. Уйнадыгы барып бер көн ичендә бер серияны төшереп кайттык без. Без ноябрьнең 7-сендә киттек төнне. 8-е килеп җиттек. Көне буе төшердек. Иртәнге 9-дан кичке 9-га кадәр төнне кайтып та киттек. Кире. Пермьдән такси килеп алып, кире алып кайттык. Шулаймы? Әйе, чөнки транспорт җирмей Төркия. Аннан поездда җирмей ул көнне. Самолет та юк. Бик авыр булган. Әйе, үзләре машина китереп алып. Прорыв дигән кино. Прорывка мин ничек килеп ләктем, анда Бик кызганыч кино анда. кызганыч, ул булган хәлләрдә бит ул. Булган хәл Алсушымында. Скоп дивизияның 6-нчы ротасы турында ул. Алар шул үткәрмиләр боевикларны. Тауларда саклап бер рота. Анда килеп ләгүем шулай Чираклы рәвештә булды монда. Чираклы рәвештә анда интернет буенча фотосурәтләрне җибәрдем. Ул вакытта интернеттан җибәрдем. Алар миңа бер пробасыз фотографияны күреп,
Sen rolga o'tding, mana shu kunni kiylasan, shu kunni kitasan Maykopqa. Adegeyda şunda tavlarda. Şunda düşürdük. Ondan sonra Gelincik tavlarında da düşürdük tağın. 2 yıl buldum yani. Nerse işleyimiz hali? Biz bu kadar narsa işleyimiz. Senin burada işin bittik böyle şimdi. Benim... Asının sındı ştriklari kalıp bara. Bu da bulsa biz senin bilen aşırıga tiyişli kıymak. Vay, Asuğa rahmetiniz. Ay, bunday birinci partiyalar anımına pişe başladı. Lakin haliga aşırıga yaramay. Gidip turabız indi ahıra kadar pişkani. Mına bunda Olma. kıymak işin. Mesela kıymak işin qamır bular, nese bular? Qamırına qo'shila turgan shunday. Kıymak işin massa yasısıda şunun üstüne salasız anetigi biz kızdırgan almalarını. Almаны kızdırdık biz başta. Sidr saldırganda biz onda. Limonның soğun saldık. Karitsa saldık barısın aşağı bağıtasında. Şu kıymak pişersin. Şunday temli kıymak buladı. Indi bilir biz qap qaragaş. Sen qoya öğrendingsin bunu? Bilmeyim. Özüm de bilmeyim. Özüm bo'ylab chiqardim. Aldı o big ko'p kitaplar o'qiykan birinchidan. Mana. En iyisinden sıra ekan. Tuğanlarından sıra ekan. Enchik kishiga aytdim. Asu şap şıkşıbına biz ağın ilerinde bulgan. Qonaqda bo'lganlar. Qonaqda alar bizni chaqirganlar shunday temli pulav. O aşanda nerse bir necha turli salat. Nersegina yo'q. Mine bit. Nende motor bo'lib pisha. Shunday ungan xo'jabek ekan sen endi biz nende qiymoqlar Vejiyonda endi vejiyonda. Narsa pishib chiqqanin albatta endi degustatsiyalab qararmiz. Yo. Ikki-ikkish motor salatlar ko'rinadi bunda. Ikki tiri salat, itlar, qiymoqlar. Bir necha minut reklamadan so'ng. Mana shulay. Hakikatlarda pishirdilar ham endi meni g'ajablantirgan azirlar bugun G'alaskar Kamal teatri yulduzlari. Qaysig'izdan boshlaylik? Eng birinchi men degustatsiyaga azir. Haydi, boshda biz tanisha boshlagan edik. Hozir Aslı bilan tanıştık, benim bilan bitiramiz. Menga da boshqa bilan ham. Riza. Nasıl shundan? O'z qo'llaringiz bilan. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Bu it, qiynalmagan it. Qiynalmagan it bu. Uraga da bunda. Uraga da bor, sabunlar bilan, pomidor bilan ozgina idigi. Şütkine pomidor bilan almasın. Pomidor da şütkine. Almasıdan chiqqan bilan. Almasıda pishgan pomidor da pishgan. Tak, ana salatlarni bir qilgan. Salatlarni ichiga otildi. Bu salat mana bu 2 saat yasab bilgan. Qo'yan shani bilgan. Olsa bilmayman. Bu bunda kishir olma ham qora jemish. O ertangi salat, erta bilan bek aybat uyatda o shunga qadar foydali. Uyatda berkan hazırlasak ham. Qaymoq bilan qo'shilgan. Bu olivkovoy mayda ne Nasıl kunduzgi salat? Kunduzgida, kechkida har vaqt o'shaga bo'ladi. Nasıl har vaqt salat? Har vaqt. Mana endi har birimiz Lekmeli. qo'yamiz, ana lekmeli. Bunisi ipi. Busi endi Abdurahmon seri bilan ipi. Bu mana bunda pomidor. Men qo'shadim mana barisida. Qo'shadim. Boshda bu salatdan boshlayman. Sen bularni oshag'ash miyigina o'rin qolmay şimdi. Jitkiramiz. Qoldiramiz. Peki her vaqt salat aybat. Sarımsak da bar axırsanda. Bar. Sarımsaksız bir şey endi. Aybat. Ertangisi nechik? Ertangisi yumshoqroq qolsa. Ertangisini oshag'ach ishga borg'a bo'lar. Kishidan siylashib bo'lar. Sumum ishlangan bitindi. Ketdik. It. Pishgan ekan, it yo'q ekan, nechta bo'lishi mumkin? Pishganga o'xshagan. Qiynalmagan it. Pishganga o'xshagan. Siz qaysi bozordan sotib oldingiz bu tamli itni? Qo'sh rayondan. Qo'sh rayondan, aybat. Olmasi beyrak pishgan. Bugunda qo'yib qo'y, balkim degisi qo'ydim. Beylanib ayberasiz nima olsa? Yo'q qani? Ulanib Beylanib bo'lmay. Yo'qmi? Tuzu jingil şey mi biraz bana? Tuzu var. Tuzunda Epey. jingil şey var. Epey nasha. Belki itvi. Mana bu şey bilan Tamli olsun ya. Manası. Kitir. Beyraklerde buterbrod şap bulgan alsa. Unganmi? Ungan İpi ungan. Evet. Rahmat. Baratik ungay beye, baratik ungay beye bunda. Men narsaga belanlarga berib topmadim bunda. Tuzun ağına beren olmazsam indi. Tuzun ko'p solib Hali bitta motor deb tizgan bitta alon barasında. Ay. Nechik kirgan degan 4 eber bizda maksimum 2 kerak edi olsa.
Алсу, senin kıymakların kurduk. Мен салдым. Так. Так. Ha, seninkin de o. Ha bir ona yağı var. Ay, Tarafı. ay. Kapı tarafı var. Yine bu dege soğanı kızdırdık ayırım. Ayrım, Pişirdi. kızı ayrım pişirdi, ayrım. Kişiri bilen, Soğanı bilen. Ay, Pomidoru bilen. Pomidoru bilen. Demli. Demli. Demli alsın bunu. İtin. Süper. İtin başta kıynadı kızganmış ha iki kullap. Ay, bunlar paket içine takıp, salakan paket içine takıp. Namımsa. Afiyet olsun. Anladım. Bir ettiramit alsın. Ligreklerden mi yapayım? Yumuşak indi mi? Riza. Қинасаң шай йымшара. Kıynasan şöyle erip gitmesin ki. Ey indi ma. Bizi de Ama xarakter bilen. kadınlar irlerigizni kıynağız yeme. Onlar şunduk erip gitecekler. Evet. Салаттан да ауыз итеп карашы. Так. Evet, pomidorlu kıyarlı hem sırlı salat. İçime çık. Зәйтүн майы белән. Zeytin mayı bilen. Sırrı bir gerek evet olan. Süper. Bu irten de, gündüz gide. Bu kaçanım. Kaçanım. Tünne tarıp uyanıp aşasan da yarı Al su evet. Bunda beğeni bulmayı kıyar pomidor, o bizim üzümüzün kıyar pomidorlar. Bu Кыймак. kıymak. O kıymak mana bu şak katırdı. Yok kıymak mı bulaşıyor? Benim abilerim var. Ay. Biz şöyle buluşa direkt. Buluşa direkt. Ha. Yani buluşmadım indi. Bizim birinci. Ha? Bir grup pizza. Ашыкканнар булар, ашыкканнар. Sündürüz Zümrüt kameradan. gidem. Aslı süper. Мен дә кабып карыйм әле шул хәлдә. Alsı böyle. Alsı üzüp pişirdiler, kapta karamadı bir. Alsı. Ben indi umman hoca bir keyken miyim? Ey. Ярый. Aha yararına mı ne? Yarı. Alsı kara diginde. Тәмле икән. Netice çıkar aldığından şunu aytayım elim eken. Barabır bizning tapşırda xатын kız жеңе şaginde. Çünkü ol ungan hoca bir kere galip barıp pişirebilir. Чөнки ул һәр көнне пешерә. Her gün birlikte yanımda. Ondan sonra karı başladım kreş devamında. Bu bunda şol. İki günde şimdi sıranı yani bu hava 4 yazık asada koydu. 2 salat bunlar. Subhanallah. Evet, ul yaktan plus elbette. Җитез. Mana iti de ya motor iti koyup. Lakin indi qabıp qaragan degustatsiya barışında, mındak kıymakның biraz qatdavlığında isepke alsak, bu turbat indan elbette. Kıymak mala. Alsın ekmeği yok idi, ekmeği bilsalda belki mesap qilganlar. To'g'ri o'zi ekmek asadı qiymaq pishirib, hem itining mana shunday yumshoqligi natijasida hatta 2 salati da buluşalmadı. Alsın sen jingding. Bravo! Pulni qisma. Biladim arbalesi kerak qaytarib qo'y. Alsın. Şuna şaqqattırdın. Bir qat şaqqattırdın. Şuna görə elə barыбыз. Eng birinchi mana bu. Bizning general sponsorimiz Kukmara Metal Sautsaba zavodundan bizning sponsorimiz ana shu haligi isitki shap tobalarni haligi bo'lakni biz sizga topshiramiz. Rahmat. Eng birinchi boshlig'ini biz yarar yigit kishilar chin ko'ngildan pishirib, kollegalarimizni siylab, uyingizda albatta shunday turmush yashagingizni siylab, tamli yashagizmi? Rahmat Bekzor. Rahmat. Alsu albatta. Sening oilangga, sening o'zingga birinchi shiratda endi bu simplitiyanda ko'proq qaynashasın. Шулай инде. Шулай ук якындарыңны сыйлар өчен әлеге таба, әлеге ысковарада ысрушка дигән безнең генераль спонсорыбыздан сиңа зур рәхмәт. Һәм безнең тапшырыбыздан. Зур рәхмәт килгәнегезгә. Rahmat Иҗади özünüzge. уңышлар сезгә. Әле спектакльләрдә сезне гел сокланып карап утырабыз. Әлеге шо сезгә сокланырга язсын. Amin. Tiyatrımızga kiliniz. Kamal Tiyatro her vakit ишекләр ачык. Рәхим итегез. TMTV каналы шәшәп атсын, без һәр вакыт сезне күзәтеп торабыз. Ой, зур рәхмәт. Уңышлар сезгә бик зур. Очрашканчы сау булыгыз. Rahmat.